Иртәгә 24 июньдә Казан халкын Сабан туйга бүләкләр җыю йоласында катнашырга чакыралар. Чара көндезге сәгать 11дә башлана. Бүләкләр тапшыру Казан Кремле диварларыннан, опера һәм балет театры яныннан, Иске Татар бистәсеннән һәм Туган авылы милли комплексыннан башлана. Йөреш Татар дәүләт академия театры янындагы мәйданчыкта тәмамлана. Ахырдан республиканың иң яхшы фольклор коллективлары чыгышы белән театральләштерелгән тамаша була. Чара гомум шәһәр Сабан туйының матур бизәге булачак. Казаныбызда безнең менә бүгенге көндә санап карасак процентларда күпмесе менә авыл халкы икән. Ник өчен шушында яшәүче авыл халкы хәтерен яңартып бүләк җыюга катнашмаска тиеш. Бу бит безнең өчен зур бүләк үзебез өчен дә. Менә Казан шәһәрендә дә шушы Сабантуй бүләге җыелу. Һәм инде мин уйлыйм, бу безнең бик зур дәрәҗәгә киләчәккә җитәр дип. Бәлки инде безнең җәүләп җыючылар да табылыр, әле безнең өйдән өйгә йөреп җыючылар да табылыр яңадан. Ул бит инде янган учакны сүндермичә сакласаң, аның ялкыны күп җиргә җитәчәк.